Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез, сез Конгресс мөнбәре тапшыруын карыйсыз. Узган атнада Шиләбе өлкәсендә татар кызы бәйгесе узды. Ул шулай ук үз эшенә татар егете, татар батырлары, татар инҗиләре, татар тамчылары дигән бәйгеләрне дә алды. Менә шундый матур бәйгеләр узды һәм анда инде җиңүчеләре дә билгеләнде. Ә ничек узды бу чара? Бу хакта сөйләшү өчен без үзебезнең студиябезгә Бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары, шулай ук халыкара татар кызы конкурсын уздыру дирекциясе рәисе Данис Фәнис улы Шакировны чакырдык. Исәнмесез, Данис әфәнде? Исәнмесез. Бу чынлап та беренче караганда бик күләмле булгандыр дип уйлыйм. Икенче караганда мөгаен бу бик күңелле булгандыр. Менә үзегезнең хис кичерешләрегез белән уртаклашыгыз әле. Ниндирәк конкурс булды быелгы татар кызы? Менә шушы Бөтен татар конгрессында эшләү дәверендә мин менә шу матур бер күренешкә инанам. Халкыбыз кайда гына яшәсә дә үзенең телен, милли мәдәниятен, гореф-гадәтләрен, йолаларын саклый һәм шуны яшь буынга җиткерә. Менә әлеге Шиләбе өлкәсендә Шиләбе шәһәренең филармония залында узган татар кызы, татар егете, нәни тамчылар, нәни инҗиләр бәйгеләренең уздырылуы да менә шуның ачык мисалы, ачык дәлиле, күрсәткече булып тора. Чынлыкта да без менә шушы Бөтен татар конгрессының вәкилләре буларак та, халыкара татар кызы дирекциясе вәкилләре буларак та әлеге бәйгеләрнең уздырылуын бик уңай бәяләдек. Чөнки ел дәвамында шушы бәйгеләргә әзерләнгән балаларыбыз, нәниләребез, татар кызлары, татар егетләре, алар инде милләт баласы буларак формалаша һәм милләт баласы буларак тәрбияләнә. Безгә менә шул ягы бик мөһим һәм бик кирәкле. Әлбәттә, татар кызы бәйгесе дигән вакытта аның шишмә башы безнең Шиләбе өлкәсендә һәм менә шушы чараларны төп оештыручы булган Шиләбе өлкәсенең татар конгрессы тарафыннан эшләнде һәм менә инде без 13нчы елдан башлап Бөтен татар конгрессы канаты астында менә әлеге халыкара татар кызы бәйгесе бөтен Россия күләменә һәм халыкара масштабларга чыкты һәм айрым шушы татар кызы бәйгесен уздыру дирекциясе дә төзелде. Бу эшкә берничек тә җиңелчә генә карга ярамый, чөнки без бу матурлык һәм сәләтлелек бәйрәме генә түгел. Ул миллилек бәйрәме, милли традициялар бәйрәме. Безнең татар хатын кызлары һәрвакыт халкыбыз тарихында зур роль уйнаган, саллы дәрәҗәле урыннары булган һәрвакыт үзләренең эшчәнлекләре белән дә, хезмәтләре белән дә. Чөнки ул гүзәл затларыбыз безнең булачак аналарыбыз. Ул безнең шушы яшьләрне тәрбияләү чыганагы да. Шуңа күрә менә мин һәрвакыт әйтеп киләм һәм менә шушы катнашучылардан, гүзәл затларыбыз катнашканнан соң да күзләреннән шуны күрәм, менә алар өчен бәйгедә катнашып җиңгәннән соң яңа чор, яңа этап, яңа дәвер башлана. Чөнки инде алар үзләренең шушы татар хатын кызының символы буларак, үзенең символы буларак кына түгел, гомумән аларның һәрберсендә билгеле инде бер миссия бар. Һәм шушы миссияны үтәр өчен, тиешле дәрәҗәдә үтәр өчен без инде алар белән ел дәвамында, ни өчен дирекция төзелде дә, шушы ел дәвамында алар белән Бөтен татар конгрессының чараларында катнаштырып, һәм гомумән хөкүмәт тарафыннан оештырылган чараларда да алар инде һәр даим катнашып, үзләренең менә шушы эшчәнлекләрен үтиләр. Менә чарага килгән вакытта әлеге чараларның менә шулай филармония залларында уздырылуы, җыр бию сәхнәләштерелгән форма аркылы безнең менә туган телебезне саклаулары, шуларны сәхнәдән тәкъдим итү. Чөнки мин сезгә шуны әйтәм, халкыбыз ераграк яшәгән саен шартлар да барыбер башкача. Менә бу очракта Шиләбе өлкәсендә чынлыкта да бу бәйгеләрнең уздырылуы бик кирәкле, бик мөһим һәм төп оештыручысы булган Шиләбе өлкәсенең татар конгрессы, аның рәисе Лена Рафик кызы Колесникова һәм аның командасына инде әлбәттә зур рәхмәтләребезне белдердек. Сәхнәдән дә аны шулай ук аерым ассызыкладык һәм инде әлбәттә мин аерым рәхмәтләрне сәхнәдән дә җиткердем һәм хәзер менә шушы Дөнья студиясе аркылы да әйтәсем килә, шушы
балаларыбызны, нәниләребезне, татар егете, татар кызларны тәрбияләгән һәм залда жан атып утыручы әти-әниләрне, әби-бабайларны. Чөнки шыгрым тулы зал тамашачы менә әлеге шартларга карамастан килеп үзенең баласы өчен алар бит инде ел дәвамында аңарга әзерләнә, репетициялар, өйдә шул мөхит тудырыла. Шуңа күрә бу бәйгеләр алга таба да дәвамлы булсын дигән теләктә калабыз. Минем өчен милли безәкләр. София Закирова. 7 яшь, Копейск шәһәре. Минем өчен уенчыклар. И Лилия Хайрисламова. 7 яшь, Чиләбе шәһәре. Минем өчен тәртип саклау. Сәнмесез? Минем исемем Самат. Миңа 29 яшь, Чиләбедә яшим. Бу бәйгедә катнашуыма мин бик шат. Чөнки кичкенәдән татар халкының тарихын, мәдәниятен, туган телебезне өйрәнергә хыяллана идем. Исәнмесез? Мин Халимова Динара. Мин Чебаркуль районы Бишкил авылынан. Миңа 20 яшь. Көзгедә мин табиблар халатында чыгылыр идем. Чөнки мин Мияс шәһәрендәге табиб колледжы студенты. Менә сез бит инде шунда жюрида карап утырасыз, һәрбер шәхесне күреп утырасыз. Инде әйтеп үттек, яшь үзенчәлегенә карап бу конкурс тамчыларны да, энҗеләрне дә, батырларны да һәммәсен дә үз эченә ала. Менә өлкәнрәк яшьтәге балалар, кызлар, егетләр дип әйтик инде, һәм нәкъ менә шул тамчылар, энҗеләр. Менә сезне өлкәнрәкләр һәм нәниләр арасында нинди үзенчәлек гаҗәпләндерә һәм яисә нәрсәгә сез күбрәк игътибар итәсез үзегез менә тамашачы буларак та карап утыручы буларак? Әлбәттә, соклану һәм горурлык хисләре. Чөнки менә шушы безнең шылбыр, яшь буынның шылбыры нәниләрдән башлап, балалар бакчасында, мәктәптә, инде югары белем алган студентлар арасында менә шушы шылбырның үзелмәве бик шатландыра һәм мин горурлык хисләре белән утырам, чөнки туган телен кадерләгән халык кадерле булыр дигән мәкаль юкка гына түгел бит ул. Мин менә жюри әгъзасы буларак та һәрвакыт шуңарга игътибар итәбез һәм Гран-при белән бер рәттән бөтен дөнья татар конгрессының аерым бүлеген алып барабыз. Ул иң яхшы татар телен камил дәрәҗәдә белүче, җиңүче татар кызына, татар егетенә аерым бүлегебезне тапшырабыз. Планшет тапшырдык мәсәлән бу юлы. Ни өчен? Чөнки безнең төп, минем өчен жюри әгъзасы буларак критерий шушы гүзәл затларыбызның, татар егетләребезнең, нәни энҗеләр тамчылар бәйгесендә катнашучыларның үзенең туган телен ни дәрәҗәдә белүе, камил дәрәҗәдә. Чөнки ул менә фактор, әгәр дә еллар дәвамында тәрбияләнгән вакытта бала үзенең туган телендә аралашмаса, сөйләшмәсә, ул сәхнәдә аны берничә көн эчендә генә берничек тә әзерләнеп бетә алмый. Димәк, ул мөхит гаиләсендә дә тудырылган. Димәк, ул балалар бакчасында, мәктәптә дә бар һәм шушы мөхиттә бала тәрбияләнә һәм яши. Менә бу махсус бүләк татар кызына биреләме? Кичкенәләр арасында биреләме ул? Без һәрбер бәйгедә
Һәрберсендә. Татар кызы, татар егете, нәни тамчылар, нәни инжеләр айрым, менә шушы иң яхшы татар телен белүче, камил дәрәҗәдә белүче җиңүче безгә айрым тапшырабыз. Бу бит инде кызыксындыру чарасы да. Әлбәттә, кызыксындыручы чарасы һәм төп безнең фактор буларак төп акцент ясау өчен нәрсәгә игътибар итәргә кирәк икәнлеген менә шуның төп билгесе булып тора. Һәм инде әлбәттә гран-при. Айрым без гран-при билгелибез. Чиләбе өлкәсенең татар кызында менә региональ этапта безнең Чиләбе өлкәсенең Кунашак районыннан Динара дигән гүзәл затыбыз җиңде. Нугуманова авылыннан без аны чын күңелдән котлап, инде гран-при тапшырдык. Һәм Алла бирсә, безнең инде кызганычка каршы менә пандемия аркасында быел без халыкара татар кызы бәйгесен уздырмыйча киләсе елга күчердек. Менә шушы халыкара бәйгедә ул Чиләбе өлкәсенә инде тәкъдим итәчәк. Димәк, быелгы җиңүчеләр, алар берничек тә югалмый, берничек тә менә бу ел сайын уздырыла торган бәйгенең чылбыры өзелми, алар киләсе елга автомат рәвештә конкурска финал өлешенә катнашачак дигән. Әлбәттә, дирекция тарафыннан һәм Бөтен татар конгрессы башкарма комитеты тарафыннан шундый карарга килдек. Бу бит инде Чиләбе өлкәсендә генә түгел, безнең башка өлкәләрдә дә әкренләп менә бу татар кызы конкурслары үткәрелә, аларда шундый хокукка ия. Әйе, бик дөрес әйтәсез. Әйтегез әле, Данис әфәнде, менә бу татар кызы конкурсы ул ни дәрәҗәдә, әйтик инде, менә без зарланабыз бит еш кына. Яшьләр татар телен белми. Яшьләр хәзер русча күбрәк сөйләшә. Менә шул инҗеләр, тамчылар дигән балалар. Менә бу татар кызы конкурсын оештырганда, уздырганда сизеләме менә бу минус як дип әйтик инде? Әллә инде конкурска бары тик шын татар телен белгән балалар гына киләме? Без шушы бәйгегә тартылган һәрбер егетләребезгә, кызларыбызга бер нинди дә шикләр куймыйбыз. Без бит чөнки мәҗбүр дә итмибез аларны. Беләсезме, ул бәйгегә алар үзләре тартылып килә. Ишетеп белә. Ул менә халыкара статуска ия булган бәйгене юкка гына без бит инде менә шундый дәрәҗәгә күтәрүебезнең шушы дәрәҗәдә күтәрелүенең сәбәбе дә аның бүгенге көндә бик актуаль һәм кирәкле чара булганлыгы турында әйтеп бирә. Без халыкара бәйгедә төп җиңүчегә автомобиль бүләк итәбез. Беләсезме, без үзебезнең гүзәл затларыбызны күтәргән вакытта, шул вакытта без милләтебезне дә күтәрәбез. Һәм мин юкка гына әйтмим, аларның шушы бәйгедән соң гомумән тормышларында яңа этап, яңа дәвр башлана. Хәтта татар телен начар белгән очракта да ниндидер стимул барлыкка килә бит. Аларга тартыла. Без бер качан да менә синең татар телен камил дәрәҗәдә түгел дип аны читкә этәрмибез. Чөнки әлеге бәйге аркылы алар бит ел дәвамында әзерләнәләр. Аларның аерым остазлары бар. Остазлары аркылы, аерым биремнәр аркылы без бит бәйгене уздырган вакытта да ул бит берничә биремнәрдән, этаплардан тора. Остаханәләр бар. Алар үзеннән үзе шул мәсьәләгә тартыла. Һәм менә безнең Бөтен татар конгрессының махсус бүләген бирүдә, һәм гомумән барлык биремнәрнең барлык этапларда бары тик татар телендә булуы гына да, остаханәләрнең һәм гомумән остазларның шушы кызларны әзерләгән вакытта эшләүләре, менә шушы мөхит үзеннән үзе шул сорауга җавап бирә. Һәм алар инде үзеннән үзе татар телле мөхитенә кирип китәләр. Әлбәттә, безнең бүгенге көндә менә төбәкләр тарафынан әйткән вакытта да 50дән артык төбәктә инде безнең алар региональ этаплар уздырыла. Һәм анда катнашкан, анда җиңгән һәрбер гүзәл затларыбыз алар туган телебездә, ана телебездә сөйләшә, аралашалар. Һәм инде менә чит илләрдә хәзер шулай катнаша. Без инде берничә еллар дәвамында аны менә шушы халыкара статуста катнаштырдык һәм бу мәсьәләгә әлбәттә без игътибар итәбез. Быел бит инде безнең менә шушы татар кызы конкурсының финалы Үзбәкстанда булырга тиеш иде. Безнең тапшыруыбызны караган кайбер кешеләр урыны үзгәртелер микән дип тә кызыксынырга мөмкин. Бу ни дәрәҗәдә әле хәл ителде? Ул чынлап та Үзбәкстанда булырмы, әллә инде вакыт күрсәтерме кая булачагын?
Бүтүн татар конгрессы һәм татар кызы бәйгесен уздыру дирекциясы тарафыннан инде без айрым нигезләмәдә дә шулай гына күрсәттек. Теге менә быел җиңгән кызыбыз кайсы төбәктән яисә чит илдә яшәүенә карап, киләсе елга без инде финалны анда уздыруны керттек. Ул барысы да объектив карар. Без теге яисә бу төбәккә генә, чит илгә генә бер кашан да бәйләмибез. Без гүзәл затыбызның татар кызының никадәр әзерлекле булуы һәм үзен ел дәвамында да һәм финалда да бәйгедә күрсәтү усталыгыннан чыгып бәялибез аны. Менә безнең инде Үзбәкстанда яшәгән һәм туган кызыбыз менә Удмуртиядә, Ижевскида узган татар кызы бәйгесендә җиңү яулады һәм без инде шулай ук шундый карар кылдык Үзбәкстанда уза дип. Без инде быел аны сентябрьнең азагында уздырырга планлаштырган идек. Безнең сөйләшүләр дә булды, эшлекле сәфәр вакытында да андый сөйләшү булды. Үзбәкстан хөкүмәте дә әзер, Татарстан хөкүмәте дә әзер. Ләкин менә бу пандемия, коронавирус инфекциясы аркасында инде ул кичектерелде. Әлбәттә, киләсе елларга Алла бирсә чикләр ачылып, без зур андый өметләр баглау гына түгел, бу юнәлештә инде эш алып барабыз. Илләребез иң мөһиме тыныч булсын, имин булсын. Алга таба без Үзбәкстан чикләре әле ачылмаса, без барыбер уздыруны табачакбыз. Алла бирсә, без аны киләсе елда инде бик тә җаваплы елыбыз, җан исәп алу елы. Без аны зур өметләр баглап һәм гомумән зур әзерлек эшләре белән бүген үк инде бу әзерлек эшләре бара. Киләсе елга да халыкара татар кызы бәйгесенең финалын уздырачакбыз. Амин, шулай булсын. Инде хәзер Шиләбегә әйләнеп кайтсак, Данис әфәнде, сез бит анда конкурстан тыш әле кайбер шул җирле җитәкчеләр белән очрашуларда уздырдыгыз. Менә шулар хакында да кыскача гына сөйләп китсәгез иде, нәрсәләр хакында фикер алыштыгыз? Минем эшлекле сәфәрем, чынлыкта да дөрес әйтәсез, бәйгеләрдә катнашып, сәламләү котлау гына белән генә шикләнмәде. Барыбызга да мәгълүм булганча, 1 октябрь көнне бик зур тарихи вакыйга Шиләбе өлкәсе өчен генә түгел, татар дөньясы өчен Шиләбедә Габдулла Тукай һәйкәле ачыла. Алла бирсә, 1 октябрь, 13 ноябрь көнне Троицкида Тукай бюсты шулай ук ачыла. Бу безнең Шиләбе өлкәсенең татар конгрессының менә шундый югары дәрәҗәдә эшләүнең дәрәҗәнең күрсәткече, нәтиҗәсе. Без шушы эшләргә бәйле айрым шушы эшлекле сәфәр вакытында мин Шиләбе өлкәсенең хөкүмәт әгъзалары белән, айрым милли сәясәт өчен җаваплы булган хезмәткәрләр белән, шулай ук Шиләбе шәһәрендәге мәдәният идарәсе белән дә айрым сөйләшүләр алып бардым. Чөнки һәр вакыт менә хәрәкәттә булганда актуаль мәсьәләләрдә һәм шишелергә тиешле булган мәсьәләләр һәр вакыт булып тора. Шуңарга бәйле берничә мәсьәләне күтәреп, эшлекле сөйләшүләр булды. Әлбәттә, алар барысы да бик тә бу мәсьәләләргә уңай карыйлар. Хәл ителәсәк, мәсәлән, безнең инде күптәннән Шиләбедә айрым Шиләбе өлкәсенең татар конгрессы өчен айрым офис кирәк, айрым бина кирәк, татар мәдәният үзәген булдыру кирәк. Ул мәсьәләләр дә шулай күтәрелде. Шиләбенең филармониясында безнең айрым татар труппасы ансамбльны булдыру, җыр һәм бию ансамблен. Анда бүгенге көндә потенциал бар. Узган елны гөрләттереп Шиләбедә татар халык театры башкаруында спектакль карарга бардым мин. Һәм алар быел Казанда, безнең узган елны Казанда декабрь айында Шамил Зиннурулы Закиров исемендәге Идел йорт татар халык театрлары фестивальләрендә катнашып гран-при яуладылар. Менә шушы татар халык театрының потенциалы бүгенге көндә чыннан да бик зур. Менә аларга айрым бинаны булдырып, аларның ишәнлеген булдыру мәсьәләсен шулай ук күтәрдек. Әлбәттә, Шиләбе татарларының яшәеше ул Шиләбе өлкәсе белән бәйләргә кирәк. Шиләбе шәһәре белән генә була алмый, чөнки Троицк, Златоуст, Миас һәм Магнитогорск айрым безнең игътибар үзәгендә. Анда милли тормыш гөрли,
Менә шушы шәһәрләрдәге андагы татар оешмалары күтәргән мәсьәләләр буенча да аерым сөйләшүләр алып бардык. Барысы да уңай яктан бәяләнде һәм чишү юллары табылды. Менә бер баруда күпме файдалы вакыйгалар булган бит. Гомумән Чиләбе өлкәсендә татар тормышы кайнауына һәм шушы татар тормышының шулай матур үсеш белән баруын өчен актив кешеләрнең булуына без бик шат. Киләчәктә дә әлбәттә Чиләбе өлкәсенә уңышлар теләп калабыз. Бүгенге әңгәмәгез өчен, безгә менә шушы сәфәр хакында тәфсилләп сөйләгәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Үзегезгә дә бик зур рәхмәт. Һәрвакыт бердән булыйк, бергә булыйк. Татар дөньясы һәрвакыт хәрәкәттә булсын. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез Конгресс мөнбәре тапшыруын карадыгыз. Бүген безнең әңгәмәдәшебез Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары, халыкара татар кызы конкурсын уздыру дирекциясе рәисе Данис Шакиров иде. Әңгәмәне Әнче Шәһиддинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саулашабыз.